الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дәресебезне дәвам итәбез. Бүген иншаллах мизан хакында сөйләшеп китәрбез. Аллаһу Таала Әл-Анбия сүрәсе 47-нче аятында әйтте: "Ва надъул мавазинал қиста лияумил қияма". Қиямат көнендә адил булган, дөрес үлчи торган үлчәүләрне без урнаштырырбыз. Фәла тузламу нафсун шай'a. Бер генә җан иясенә дә zulumluk kılınmaz. Ve in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha. Kişkine gene garşitsi orluğu hatlik kılıngan amel bulsan, hayırlı yaki hayırsız, biz onu alıp gelirbiz. Ve kafa bina hasibin. Biz hesap kıluşular buluruz dedi. Yani şu ayetinde Allah Teala aytты: Kıyamet gününde urnaştıracak biz үлчәүләрне, үлчәү генә түгел, үлчәүләр күплек санда. Allah Teala aytты: bir генә үлчәү түгел, үлчәүләр күп булачак һәм алар адил үлчәүләр, тигез, дөрес үлчи торган үлчәүләр булачак. Бер кемгә дә зулымлык кылынмас. Нинди кичкенә генә кылган гамәле булсын, шушы һәрбер гамәлен дә алып килербез, шушы үлчәүгә куеп үлчәрбез, хисап кылырбыз диде. Абу Хурайрадан хадис китерлә, Пәйгамбәрбез әйтте: "Иннаху ла яти ар-раҗулул азимус самин яумал қияма". Бик таза халәттә, бик симез булган бер кеше кыямат көнендә килер. Ла язину индаллаһи җанаха бауда. Һәм ул шибен канаты хәтлек тәген авырлыгы булмас, әгәр дә аны мизанга, үлчәүгә куйсалар. Вaqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Теләсәгез укыгыз, Кахф сүрәсенең 105-нче аятын диде. Без кыямат көнендә аларга авырлыкны бирмәбез, аларны авыр кылмабыз диде. Bu Buxari җыентыгында килгән хадис. Ягъни бу дөньядагы үлчәү, ул ахираттагы үлчәү, алар икесе, ике төрле. Без күрәбез, авыр әйберне куйсак, ул әйбер әлбәттә җиңел әйбергә караганда авыррак булачак дип уйлыйбыз. Ләкин кыямат көнендәге үлчәүләр, алар зурлыкка карап билгеләнми, аларның авырлыклары башка төрле, гадил, Аллаһу Таала урнаштырган хөкем буенча булачак. Абдуллах бин Амрдан китерелә, Аллаһ аларның икесеннән дә разый булсын, Аллаһның илчесе әйтте: "Инналлаһа ястахлису раҗулан мин уммати аля руусил халаиq". Кыямат көнендә Аллаһу Таала bir кешене сайлап алыр барча булган халык арасыннан. Фаянширу алейхи 99 сиҗилля. Һәм ул кешенең кылган 99 язмасын аның каршына җәеп куярлар. Кылган гөнаһларын 99 язма халәтендә аның каршысына җәеп куярлар. Kullu sijillin mislu muddal basar. Һәм һәрбер язмасы күз карашы хәтлек ераклыкка җитәр. Аны карап, әгәр дә карасак, күпме
ераклыкка хәтлек бара безнең караш, шушының хәтлек ераклыкка хәтлек булыр аның бер язмасы диде. Һәм шушы язма ул 99 булачак. Сумма яқулу атанкиру мин хада шай'ан. Һәм Аллаһ ул кешедән сорар. Шушы язмаларның берәресен булса да син инкар итәсеңме? Булар минем кылган гамәлләрем түгел дип берәрсе хакында булса да әйтәсеңме? Азаламака катабатил хафизун. Фәрештәләр амәлләреңне язучы фәрештәләр сиңа зулым кылмадылармы? Син эшләмәгән гүнахларны эшләдең дип язмадылармы? Фаякулу ла я раб. Әйтәчәк, юк, я Раббым, мин гүнахларымның берсен дә инкар итмим, һәм миңа зулым кылынды дип мин әйтмим. Фаякулу фалака гузрун. Һәм Аллаһ әйтәчәк аңа, синең берәр нинди гузрың бармы? Берәр нинди аклану әйтер сүзең, акланып әйтер сүзең бармы? Факала ла я раб. Әйтәчәк, юк, минем бер нинди гузрым юк, акланып әйтерлек бер нинди сүзем юк. Фаякулу бәл инна лака индана хасана. Шуннан соң әйтәчәк Аллаһ аңа, ләкин синең бер изге гамәлең бар. Фа иннаху ла зулмун алейка al-yawm. Бүген бер кемдә зулым кылынмас. Фаяхруджу лаху битаqa. Һәм бер язманы чыгарырлар. Фиха ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Һәм ул язмада язылган булыр шәһадәт кәлимәсе ашһаду ан ла илаха иллаллаһ, шәһадәт бирәм Аллаһтан башка илаһ юк, ва анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ, һәм Мухаммад аның кулы һәм илчесе дигән язманы чыгарырлар. Фаякулу ихдар вазнак. Һәм ул кешегә әйтеләчәк, моны шушы язманы үзенең үлчәвеңә илтеп сал. Фаякулу я раб, ма һадиһи al-битаqa, ма һадиһи as-сиҗиллат. Ул әйтәчәк, эй Раббым, ничек инде бу кечкенә генә язма ярдәм итәр шуның хәтлек күп язмаларыма каршы. Ягъни 99 аның гүнахлары бар, күп итертеп язылган китабы бар, гамәл дәфтәре, һәм шушы бер язма, кечкенә генә язма, ул ничек итертеп миңа ярдәм итәр соң? Фаюкалу иннака ла тузлам. Һәм аңа әйтеләчәк, син зулым кылынмассың. Дөреслекдә син зулым кылынмассың, һәр гамәлең дә үлчәнелер. Кала фатудау as-сиҗиллат фи каффа. Һәм гүнахларын 99 китабын үлчәүнең бер ягына куярлар, вал битаqa фи каффа. Икенче якка шушы кечкенә генә язманы куярлар. Фаташат as-сиҗиллат ва thaqilат al-bitaqa. Аның гүнахлары 99 китабы, гүнах китабы, ул җиңел булыр, шушы шәһадәт кәлимәсе авыр булыр. Фала ясқилу ма'a ismillаһи шәй. Аллаһ исеме булганда аннан бер нәрсә дә авыр була алмас. Аллаһның исеме белән бер генә гүнах та ул авыр була алмас. Бу Тирмизи җинтагында килгән хадис. Бу хадисны ишеткәнебез бар, күбебезнең. Шушы хадистә Пәйгамбәрбез аңлатты. Кыямәт көнендә бер кемгә дә зулым кылынмас. Һәрбер гүнахлары даган ул кешегә күрсәтелер һәм дә сорау алырлар. Синең чынлап та бу синең гүнахларыңмы, ялгыш син кылмаган нәрсәне монда язмаганнармы дип кешедән сораячаклар. Сиңа зулым кылмадылармы, хаксызга язмадылармы, эшләмәгән нәрсәне дип сораячаклар. Һәм кеше әйтәчәк, эй Раббым, буларның
мин барысын да эшләдем дип ул инкар итмәячәк. Чөнки аңлый, Аллаһы Таала һәр нәрсәне белә, Аллаһы Тааланы алдап булмый. Шуннан соң Аллаһы Таала әйтәчәк: "Синең бит әле бер изге гамәлең бар, һәм шушы изге гамәлен дәген ул кешегә күрсәтәчәк." Әйе, ул аны хәтлек 99 китапка хәтлек ул сузылмаячак, кичкенә генә бер язма булачак. Ләкин кичкенә генә язма булса да, аның авырлыгы булачак. Аның авырлыгы бик зур булачак. Хәтта 99 зур гынаһларындагын ул авыр булачак, шушы гынаһларындагын ул каплаячак. Һәм шушы хадистән аңлашыла, Аллаһы Тааланың исеменнән дә зуррак бер нәрсә дә була алмый. Ягъни алимнәр әйттеләр, ул да булса таухид кәлимәсе. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дип әйтү ул җиңел, ләкин дөреслектә аның авырлыгы бик зур. Дөреслектә ул бик авыр шушы кәлимә, чөнки ул таухид кәлимәсе, Аллаһы Тааланы берләү кәлимәсе сүзе булып тора, һәм ул бик авыр сүз, һәм шушы сүз ул бөтен гынаһларга караганда да авыррак булачак. Ва тузану аъмалул кафир фаюдау куфраху ва сайyi'atuhu фи каффа. Һәм кафир кешенең дә гамәлләре үлчәнеләчәк, аның күфрлеге, кылган гынаһлары үлчәүнең бер ягына куелачак. Ва tudau фил каффатил ухра ма лаху мин силатир рахим ва муасатин нас ва итқул мамлук. Үлчәүнең икенче ягына куелачак аның кылган хәерле гамәлләре, туганлык җепләрен ныгыту шикелле, яки кешеләргә ярдәм итү шикелле, яки кулларны азат итү шикелле, яки башка шушындый кылган хәерле гамәлләрен үлчәүнең икенче ягына куярлар. Ләү канат минал муслими лаканат курба ва таа. Әгәр дә шушы кылынган гамәлләре, изге гамәлләре ул мөселман тарафыннан кылынган булса, ул Аллаһка якынаю һәм Аллаһка буйсыну булып язылыр иде. فَتُرَجَّحُ كَفَّةِ الْكُفْرِ وَيُجْزَى بِأَعْمَالِ الْبِرِّ فَيُخَفَّفُ عَنْهُ. Һәм аның күфрлек үлчәве авыр булачак. Күфрлек үлчәве басачак, аска төшәчәк. Ләкин кылган изге гамәлләренә карап, аның җәзасы киметеләчәк. Бу дөньяда кылган изге гамәлләренә күрә, аның җәһәннәмдәге азабы җиңелрәк булачак башка изге гамәл кылмыйча йөргән кафирләргә караганда. Бидалили хадис Аби Талиб. Һәм моңа дәлил булып тора Абу Талибның хадисе. فإنه قيل له يا رسول الله. Һәм пәйгамбәребезгә әйткән иделәр: Эй Аллаһның илчесе, إن أبا طالب كان يحوطك وينصرك فهل تنفعه ذلك. Абу Талиб ул сиңа ярдәм итә иде, ул сине саклый иде. Шушы гамәлләре аңа файда китерерме? Диеп сорадылар. فقال نعم. Һәм пәйгамбәребез әйтәчәк: әйе. وجدته في غمرات من النار فأخرجته إلى ضحضاح. Мин аны ут эчендә күрдем. Ут эчендә, төрле яктан капланып алынган ут эчендә таптым. Һәм мин аны кичкенә утка таба чыгарттым. ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. Әгәр дә мин булмасам, ул утның иң астында булыр иде. Утның иң астында ул булыр иде. وهذه شفاعة خاصة من النبي صلى الله عليه وسلم لعمه أبي طالب. Һәм бу
Абу Талибка карата кылынган махсус пәйгамбәребезнең шәфагате булачак. Беләбез, Абу Талиб ул пәйгамбәребезнең агасы, ул аңа ярдәм итте. Пәйгамбәребезгә пәйгамбәрлек килгәч, ул аңа ярдәм итүен калдырмады. Аны дошманнардан, исламның дошманнарына һәр вакыт аны саклап килде, аны яклап килде, һәр яклап ул аңа ярдәм итте. Ләкин ярдәм итсә дә, ислам диненә күп файда китерсә дә, ул мөселман булып бу дөньядан китмәде. Үзенең динендә калды, ата-бабасының диннәрендә калды, кабиләсенең динендә калган халәттә ул дөньядан китте, имансыз халәттә үлде. Һәм пәйгамбәрбез аңа аерым шәфагать кылачак һәм аның газабы җиңеләйтеләчәк. Газабы җиңеләйтеләчәк һәм мин аны кечкенә булган утка чыгартырмын диде. Әгәр дә минем шәфагатем булмаса, ул утның иң түбән катында булыр иде, утның иң астында, ягъни иң эссе җирендә ул булыр иде диде. Һәм галимнәр әйттеләр: "Ан-насу фил ахирати саласу табaqat." Кыямәт көнендә кешеләр 3 төркем булырлар. Муттакун. Беренче төркем ул тaqwa бәндәләр. Ла кабаира лахум. Аларның зур гынахлары булмаячак. Тaqwa мөминнәр, аларның зур гынахлары булмас. Ва мухлитун. Икенчесе атала мухлитун. Ул да булса буталучы. Ул да булса изге гамәл белән хәерсез гамәлләрне бутаучы. Ва хумул лазина иртакабул фавахиша вал кабаир. Алар зур һәм кечкенә гынахларны кылучылар. Икенче төркем шушы булды: изге гамәлләрне һәм гынахлы гамәлләрне, зур гынахларны да алар кылырлар. Өченчесе ва куффар, өченчесе кафирләр. Фалмуттакун тасқилу мавазинахум. Тaqwалыларның, зур гынах кылмаганнарның үлчәүләре авыр булыр. Ягъни изге гамәлләре авыр булыр. Вал мухлитун фа имма ан тасқила мавазинахум фayadkhuluna al-janna. Изгелеген дә кылучылар, зур гынахларын кылучыларның да халаты шундый булыр. Аларның яки үлчәүләре, изге гамәлләре авыр булыр һәм шул сәбәпле алар җәннәткә керерләр. Ва имма ан тахиф фayadkhuluna an-nar. Яки аларның үлчәүләре җиңел булыр һәм алар шул сәбәпле утка керерләр. Сумма яхруджуна биш-шафа'a. Шуннан соң, күпмедер вакыттан соң, шәфагать кылыну сәбәпле уттан чыгарлар. Ва имма иза тасават хасанатухум ва сайyi'атихим фаякунуна мин ахли ал-а'раф. Әгәр изге гамәлләре хәерсез, гынахлы гамәлләре белән тигез булса, үлчәүләре тигез булса, алар а'раф әһлләреннән булачаклар. Ва аммал куффар факаффатул хасанати фаригha ва каффатус сайyi'ати мали'a фаямуру Аллаһу тәгалә бихим иля ан-нар. Ләкин кафирләрнең хәерсез гамәлләре тулган булыр, хәерле гамәлләре бернинди авырлык та бирмәс. Һәм Аллаһ әмер итәр аларны утка кертергә диеп. Шушы галимнәрнең әйткән сүзләренә таянып, шуны аңларга була: кешеләр 3 төркемгә бүленәчәкләр. Беренчеләр зур гынах кылмаган мөмин мөселманнар. Зур гынахлардан сакланучы мөмин мөселманнар. Чөнки кеше зур гынахлардан сакланылса, ул очракта Аллаһ аның кылган кечкенә гынахларын иншаллаһ гафу итәчәк. Һәм шушы зур гынахлардан сакланучылар, аларның иншаллаһ үлчәүләре авыр булачак, изге гамәлләре авыр булачак һәм алар җәннәткә керәчәкләр диделәр. Икенче төркем кешеләр гади мөселманнар, ләкин зур гынах кылучылар. Зур гынах кылган мөселманнар, аларның изгелекләре дәгән бар, ләкин аларның кылган гынахлары дагын зур гынахлардан. Һәм аларның яки
изге гамәлләре авыр булыр, шул сәбәпле җәннәткә керерләр, яки изге гамәлләре җиңел булыр, шул сәбәпле алар утка керерләр. Яки изгелекләре дә, хәерсез гамәлләре дә бер тигез булыр. Алай да булырга мөмкин. Андый очракта алар аталачаклар А'раф әһлләреннән, изгелекләре дә һәм хәерсез гамәлләре дә тигез булса. Һәм өченче төркем, анысы кафирләр, аларның хәерсез гамәлләре авыр булачак, Аллаһ әмер итәчәк һәм алар керәчәкләр утка. Ләкин утка кергән мөселманнар барыбер кайчанда булса алар уттан чыгачаклар, шафаат кылыну сәбәпле. Суфьян ас-Саури قال, шушы галимебез әйтте, Суфьян ас-Саури әйтте: "Иннaka in talqa Аллаһу азза ва джал ب70 ذنبا بينك وبينه أهون عليك من أن تلقاه بذنب واحد فيما بينك وبين العباد." الله تعالى 70 günah kılıp ışratığın hayırlıraq, jingiliraq sina bulaşaq, agar da ol günah senin bilen Allah arasında bolsa. Senin bilen Allah arasında kılıngan 70 günahın ol sina jingiliraq bulaşaq. Senin bilen başka kişi arasında kılıngan bir günahın bilen Allah karşına kelip basığa qaraganda. لأن الله غني كريم. Çünkü Allah Teala ol boy, hem Allah Teala ol yumart. وابن آدم فقير مسكين. آدم balası ol fakir hem miskin. محتاج في ذلك اليوم إلى حسنة. Ol günü ol hayırlı amelge, izgi amelge bik muhtaç bulacak. يدفع بها سيئة. Özünün hayırsız amellerin şunun sebeple eteru üçün dedi. Yani bek hikmetli sözlerini aytdı. Kılgan günahlar alar bulurga mümkün senin bilen Allah arasında kılıngan günahlar. Sen nindi de bolsa günah kıldın, onu bir kim de görmedi. Senin bilen Allah arasında eğer de şuşunday günahların bolsa, ol senin üçün jingillerek bulaşak. Senin bilen başka kişi arasında kılıngan günahka qaraganda. Kimnedir rencitsen, kimnedir hakkına kirsen, kimnedir suqsan, kimnedir malın alsan, kimnedir hakkın alu, ol köpke avurrak 70 Allah bilen senin arada bulgan günahka qaraganda. Çünkü Allah Teala ol boy, Allah Teala ol yumart, Allah Teala ol kişirüşü, Allah Teala ol king köngüllü. Adam balaları alar anday tugul, adam balaları fakirler. Adam balaları boy tugul, kıyamet gününde bigerek de fakir ikenliklerini anlayacaklar. Adam balaları fakir, adam balaları miskin. Onlar her bir izgi amel üçündeki yarışacaklar. Her bir izgi amelini elektirip kalu üçün onlar bir katı tırışacaklar. Şuna göre ol köpke avurrak bulaşak kişi bilen senin aranda nindide bulsa, o günah bulsa deyip etti. Şuşundan anlaşıla, en birinci biz elbette iki kişi arasında, senin bilen başka kişi arasında bulgan hakını, şuşunday zulümlük kılıngan bulsa, ol hakını elbette biz ahırına haklik jitkenşe, ölüp gitkenşe şuşu zulümlükni özümüzni kimsetken kişini biz yuvatırga tiyiş, biz ana tiyişe hakkın berip anı rizalatırga tiyiş, biz şuşunday günah bilen Allah karşına kelip baskanşı. وَالْجِنُّ مِثْلُ الْإِنْسِ يُحَاسَبُونَ وَتُوزَنُ أَعْمَالَهُمْ كَمَا يُحَاسَبُ الْإِنْسِ. Hem şula yok, kişiler hesap kılıngan şekilde, adam bağları hesap kılıngan şekilde, nak şula yok, jinler de hesap kılınacaklar. Çünkü adam bağlarına vahiy kildi, adam bağları Allah'a itaat etip, koşkanların ötep, tıyganların tıyılıp, yaşarga tiyiş buldular. Nak şula yok, jinler de Allah koşkanların ötep, tıyganlardan tıyılıp, yaşarga tiyişler. عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قعد بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله. عائشة كتر لا بركش
Аллаһның илчесе янында утырып торды һәм аннан сорады: "Эй Аллаһның илчесе, инна ли мамлукайни юказзибунани ва яхунунани ва ясунани." Минем ике кулым бар. Алар миңа һәр вакытта да ялган сөйлиләр, һәр вакыт миңа хыянат кылалар, һәр вакыт мин әйткән сүзне үтәмиләр. Ва аштимахум ва адрибахум. Шуңа күрә мин аларны сүгәм, шуңа күрә мин аларны кыйним, аларга сугам. Факайфа ана минхум. Безнең халатыбыз ничек булачак? Кыямат көнендә минем һәм аларның халаты ничек булачак? Кала юхасабу ма ханука ва гасука ва казабук. Хисап кылыначаклар сиңа хыянат иткәннәре өчен, сине тыңламаганнары өчен, сиңа ялган сөйләгәннәре өчен хисап кылыначаклар. Ва гыйкабука ияхум. Һәм син дә хисап кылыначаксың аларга каршы җәза кулланганың өчен. Аларга сукканың өчен син дә хисап кылыначаксың. Фа ин кана гыйкабука ияхум дуна зунубихим кана фадлан лак. Әгәр дә синең аларны кыйнавың аларның гынахларына караганда кичкенә дәрәҗәдә, әз дәрәҗәдә булса, ул вакытта бу синең фазилатың булачак. Ва ин кана гыйкабука ияхум фаука зунубихим иqtussa lahum minkal fadl. Әгәр дә синең аларны кыйнавың күбрәк булса, аларның ялганнарына, аларның сине тыңламаганнарына караганда, ул вакытта синнән хак алыначак, синең дәрәҗәң алыначак. Кала фатанаха ar-rajul faja'ala yabki wa yahtaf. Шуннан соң бу кеше Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләрен ишеткәч, шитләште, ерагайды, җылады һәм кычкырды. Фaqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: "Amma taqra kitab Allah ta'ala wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsa." Шуннан соң Аллаһның илчесе әйтте, Аллаһ Таала әйтте бит, без кыямат көнендә хак гадел үлчәүләрне куячакбыз, бер кемгә дә зулым кылынмас. Фaqala ar-rajul: "Wallahi ya Rasulullah ma ahadun li ma ajidu li wa li haula'i shay'an khayran min mufaraqatihim." Үзем өчен һәм алар өчен иң хәерле, иң файдалы булган амалны мин аларны азат итүдә күрәм. Ашхадука аннахум ахрару куллахум. Мин сиңа шаһадат китерәм, алар барчасы да азат дип. Шушы хадистән аңлашыла, кешенең куллары бар иде, аның куллары тыңламыйлар иде, һәм бу да аларны сүгә иде, аларга каршы җәза куллана иде. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте, алар да хисап кылыначаклар үзләренең ялганнары өчен, сине тыңламаганнары өчен алар хисап кылыначаклар, һәм син дә соранылачаксың, син дә хисап кылыначаксың аларга күрсәткән газабың өчен. Әгәр синең газабың ул әзрәк булса, аларның гынахларына караганда, ул вакытта синең дәрәҗәң зуррак булыр. Әгәр киресенчә булса, син аларны күбрәк газаплаган булсаң, аларның гынахларын кичкенә, синең газабың күбрәк булса, ул вакытта синнән фазилат алыныр һәм аларга бирелер диде. Шушыннан аңлашыла, ике кеше арасында булган хак, ике кеше арасында булган бер-беренә кимсетү, бер-беренә хакына керү ул бик зур нәрсә булып тора. Шушыннан Аллаһ Таала һәрберебезгә дә сакланырга насип әйләсен, хәерле изге гамәлләребезне арттырып, җәннәткә керүләребезне Аллаһ һәрберебезгә дә насип кылсын. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Allahu akbar, Allah